Бала шақтан ұлы тұрмышқа түрлі юллар ұзата. Тапшыруыбызны танылған рус язучысы Борис Васильев әсәрінің сөзләре белән башлыйбыз. Соңгы қоңғыраулар шыңлады. Һәр чыгарылыш сыйныф укучысы ұлы тұрмышқа аяк басты. Исәнмесез, эфирда білім дөньясы. Алда безне күп кенә кызыклы яңалыклар көтә. Бүгенге чыгарылышыбызда. Соңгы қоңғырау республикада мәктәп белән саубуллашу бәйрәме ничек узды? Осталыкка карап каршы алалар. Дөнья күләм һөнәри бәйгеләрдә җиңүчеләрне кайда әзерлиләр? Дипломны өйгә үк китереп тапшыру һәм мөгаллим торган йорт подъездын шарлар белән бизәү. Сез белем дөньясының нинди кызыклы вакыйгалары турында белми калдыгыз? Гадәти кебек тоелган әйбер хәзер хыял булып кына калачак. Кыңгырау шулавы еллар дәвамында шул кадәр гади һәм игътибарга лаек кебек түгел иде. Ә хәзердән исә ул хәтерләрдә мәктәп елларының иң якты, иң җылы һәм яраткан символы булып истә калачак. Быел 53350 абитуриент соңгы кыңгырауларын мәктәптә каршы алу мөмкинлегеннән мәхрүм булды. Әлеге бәйрәм бик үзенчәлекле узды. Балалар һәм укытучылар аны онлайн режимда үткәрде. Һәр мәктәп бәйрәм итүнең үз сценарийын сойлап алды һәм линейка уздыру өчен иң уңайлы интернет-платформаны билгеләде. Моның тормышка ничек ашырылуын Гөлназ Мирхәлилова белеште. Соңгы тапкыр гомергә бер тапкыр, ә быел тарихта беренче тапкыр. Соңгы кыңгырау үзенчәлекле форматта яңгырады, онлайн төстә. 11-нче сыйныфны тәмамлаган Казан кызы Камилә Вәлиева өчен дә соңгы кыңгырау компьютер артында яңгырый. Мәктәп партасы артында соңгы тапкыр ул март аенда утырган иде. Сыйныфташлары һәм укытучылары белән интернет аша гына аралашты. Соңгы кыңгырау онлайн үтсә дә, күңелләрдә матур хатирәләр калдырырлык итеп оештырылган иде. Һәр мәктәп аңа иҗади якын килгән. Котлаулар, бүләкләр, сюрпризлар күп булды. На самом деле, неважно где мы, главное, насколько все это трогательно прошло, что все Бу көнне кайда булуыбыз мөһим түгел. Барысы да ихлас һәм дулкынландыргыч иде. Чын күңелдән бер-беребезне котлаштык. Укытучылар, укучылар, әти-әниләр, барыбыз да матур теләкләр, җылы сүзләр ишетте. Соңгы кыңгырау онлайн төстә быел республиканың 53 меңнән артык егет кызы өчен яңгырады. Шуның кадәр укучы мәктәпне тәмамлап чыга. Ә Мамадыш районындагы белем бирү йорты үзенең бердән-бер чыгарылыш сыйныф укучысын олы тормыш юлына озатты. Большешин авылы мәктәбен быел бер егет Артем Баймурзин тәмамлады. Аңа һәм барлык яшьтәшләренә котлау сүзләрен Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов та юллый. Күпләрегез инде хыялларым кайсы һөнәри өлкәдә тормышка ашыру турында карар кабул иткәндер дип ышанам. Сайлаган юлыгыз дөрес булсын. Чөнки киләчәк язмышыгыз әлеге карар белән бәйле. Үзегезгә ышаныгыз, кыю булыгыз. Кыйынлыклардан курыкмагыз. Барысы да сезнең кулда. Кадерле дуслар, яңа үрләр яллагыз. Якыннарыгызны җиңүләр белән сөендерегез. Сезгә һәр чак ярдәм итеп торучы әти-әниләрегезгә терәк таяныч булыгыз. Әле башланып кына килүче олы тормыш юлында сезгә уңышлар телим. Шуны онытмагыз. Укытучыларыгыз сезне ярата, сагына һәм көтә. Кичен онлайн төстә бәйрәм дискотекасы оештырдылар. Интернет аша трансляцияләнгән тамашада 90-нчы еллар хитлары яңгырады. Много сюрпризов у нас намечены интерактивы. Күп сюрпризлар әзерләдек. Интерактив уйнар булачак. Бүләкләр уйнатачакбыз. Ә алда мәктәп белән саубуллашуның тагын бер дулкынландыргыч вакыйгасы, чыгарылыш кичәсе. Илнең мәгариф тармагы җитәкчелеге аны июнь аенда онлайн төстә үткәрергә, ә көз башында бу тантанага тагын бер кат офлайн җыелырга тәкъдим итә. Инде 60 елга якын Казан политехника көллияте үзенең беренче курс студентларын каршылый. Казан компрессор заводына хезмәткәрләр әзерләү белән генә шөгыльләнгән белем бирү йорты әлеге белгечлек буенча гына укыту кысаларыннан күптән чыкты. Биредә 15 төрле һөнәрне үзләштереп була. Шуларның яртысы хезмәт базарының ихтыяҗ зур булган һөнәрләр исемлегенә керә. Монда укыту хәтта дөнья стандартларына туры килә. Әлеге уку йортында World Skills турниры чемпионнары да әзерләнгән.
Biz урта махсус белем бирү йортларына экскурсиялар циклын дәвам итәбез. Бу чыгарылыш сыйныф укучыларына киләчәк һөнәрләрен сайлауда ярдәм итәр дип өметләнеп калабыз. Политехника көллияте турында хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова сөйләп китәр. Без Казан шәһәре политехника көллиятендә. Әлеге көллият ел сайын 300-гә якын укучыга профессиональ дәрәҗәдә белем биреп чыгара. Студентлар үзләре дә практика вакытын аеруча көтеп алалар. Хәзер без әлеге процесс барышын сезнең белән бергәләп күзәтербез. Киттек! Көллиятта ел дәвамында теория практика белән бер этапта үрелеп бара. Биредә укучы студентлар киләчәктә чын оста булып чыксыннар өчен педагоглар бар тырышлыкларын куеп аларны әзерлиләр. Көллиятта уку җитештерү стаханәләре аерым блокта урнашкан. Ул заманча җиһазлар белән җиһазландырылган 7 мини цехтан тора. Стаханәләрдә токар һәм фрезер станоклары, эретеп ябыштыру, санлы программа идарәсе белән эшләү һәм башка төрдәге станоклар урнаштырылган. Занятия начинаются у нас с инструктажа обязательно. Бездә дәресләр нинди дә булса эшләр башкарганда һичшиксез инструктаж сүздән башлана. Алга таба без студентлар белән теория өлешен узабыз. Студентларга станокларда эшләү җиңелрәк булсын өчен бөтен нечкәлекләрен дә карыйбыз. Алга таба алар инде мөстәкыйль рәвештә эшкә керешәләр, күнекмәләр эшлиләр. Көллиятның төп байлыгы исә аның осталары һәм педагоглары. Төрле елларда биредә Татарстанның атказанган укытучылары, һөнәри белем бирү отличниклары, фән кандидатлары, беренче һәм югары категорияле укытучылар эшләде һәм хәзер дә эшләвен дәвам итә. Шушы көллиятны тәмамлап чыгып, инде озак еллар биредә студентларны әзерләгән осталар да бик күп. Я считаю, что мне повезло. Бу көллиятта эшләвемә бик сөенәм. Миңа бәхет елмайды. Студентларга да бик күп мөмкинлекләр бар. Чөнки бездә чын профессионаллар әзерләү өчен инструментлар җитәрлек. Станоклар да бик яхшы, заманча дәрәҗәдә эшләнгән. Алар үз вакытында безгә Татарстан хөкүмәте тарафыннан грант буларак бирелгән иде. Предприятиеләрдә эшләүче заводларда да нәкъ менә шундый станокларда эшлиләр. Минемчә, без студентлардан чын профессионаллар әзерлибез. Казан политехника көллиятендә белем алучылар өчен белгечлекләр бихисап. Автомеханик, электр җиһазларын ремонтлау һәм аларга хезмәт күрсәтү, юл төзелеше машиналары машинисты, эчке сантехник җайланмаларны монтажлау һәм эксплуатацияләү, санитар техник вентиляция системаларын һәм җиһазларын монтажлау, слесарь станокчы, эретеп ябыштыручы, машина төзелеше технологиясе һөнәрләренә әзерлиләр биредә. Һәркемгә дә үзе теләгән өлкәне сайлау өчен мөмкинлекләр бар. У них идет теория и практика параллельно. Аларга теория һәм практика параллель рәвештә бара. Эретеп ябыштыручыларның бу гадәти практика булып тора. Ә инде эретеп ябыштыру җитештерүчеләрнең бу инде махсус белгечлеге булып бара. Алар күбрәк теория буенча өйрәнәләр. Аларның техник белеме дә бар. Ә эретеп ябыштыручылар 3 ел укыйлар. Һәм инде беренче курстан ук практикада башлана. Икенче, өченче курста алар җитештерүгә китәләр. 2017 елда көллият базасында эретеп ябыштыру җитештерүчесе, суыту техникасы һәм кондиционерлау системасы өчен яңа компетенциялар үзәге булдырылган. Көллиятта белем алучы студентларны педагоглар, мастерлар WorldSkills халыкара чемпионатларына әзерлиләр. Мәсәлән, 2019 елда Максим Черкасов чемпионатның региональ этабында катнашып, эретеп ябыштыру компетенциясе буенча 2нче урынны яулаган студент. Наша площадка является центром проведения. Безнең мәйданчык суыткыч техникасы компетенциясе буенча региональ чемпионатны игълан итү һәм координацияләү үзәге булып тора. Әлеге мәйданчыкларда ил белән финал ярышларында беренче урыннарны яулаган студентлар әзерләнде. Шулай ук бездә укыган дөнья чемпионыбызны да билгеләп үтәргә кирәк. Ул да әлеге мәйданчыкта шөгыльләнгән һәм хәзерге вакытта безнең студентларны ярышларга әзерли. Көллиятта белем алучы студентлар һәр вакыт актив. Студентлар өчен оештырылган спартакиадаларда, яшьләр өчен уздырылган барлык чараларда да активлык күрсәтәләр. Ә иң шәп вакыйга әлеге көллият студенты Вадим Поляков 2017 елда Абу-Дабида узган дөнья күләм WorldSkills Competition һөнәри осталык чемпионатында җиңүче булды. Хәзерге вакытта Вадим Казанның Техвент компаниясендә сервис хезмәте инженеры вазифасын башкара. Когда начнем прям очень усердно готовиться. Тырышып әзерләнә башлагач, бөтен эшкәлекләрне истә тотып эшләячәкбез. Безнең көчле һәм көчсез цехларыбызны ачыклаячакбыз. Безнең көллияттә бик күп дәресләр чаралар уздырылып тора. Төрле дәрәҗәдә республика күләмендә илебез һәм халыкара күләмдәге конкурсларда катнашып, безнең студентлар даими рәвештә призлы урыннар алып торалар. Гомумән әйткәндә, безнең көллияттә уку өчен дә, практик тәҗрибә алу өчен дә, буш вакытны кызыклы итеп үткәрү өчен дә
барлык шартларда тудырылган. Казан политехника көллиятендә белем алган белгечлекләр хезмәттә һәрвакыт югары бәяләнә. Көллият ярты гасырга якын тарихы эчендә бик күп алтын куллы һөнәр ияләре тәрбияләп үстергән. Нияз Рахман интернет дөньясының иң кызыклы яңалыклары турында кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлем дуслар, біз көтіп алған жайда жетті. Демек алда каникуллар деген сөз. Шолай булгач интернетка вакыт күбрәк калачак. Эң кызыклары әлбәттә бары тик безнең сәхифәдә. Яңалыкларны Россиядәге хәлләрдән башлыйк әле. Улан Уда шәһәре мәктәпләренең берсендә 4нче сыйныф укучылары үз укытучыларына көтелмәгән бүләк әзерли. Мугаллимнең туган көне нәкъ менә илдә коронавирус шаулаган чорга туры килә. Әлбәттә, мондый шартларда күрешеп котлау мөмкин хәл түгел. Электрон я булмаса онлайн форматтан да инде дәресләр вакытында да тамам туйган балалар әти-әниләр белән бергә башка төрле алым куллана. Алар укытучыларның подъездларын бизи, плакатлар ясыйлар, шарлар эләләр. Хәтта әти-әниләр күршеләренә язуда калдыра. Яраткан укытучыбызны туган көне белән котларга булдык. Безне аңларсыз дип ышанабыз дип язалар. Менә бит, теләк булса, барсы да була ул. Коронавирус дипломаларга киртә түгел. Әйе, Американың Даллас штатында мәктәп директоры Скотт Рутс шаккатыш адымга бара. Ул 240 чыгарылыш сыйныф укучыларына дипломнарны үзе тарата. 10 көн эчендә машинасы белән 2000 чакрым араны уза. Дипломнарны директорлары өйләренә китереп биргәч, укучылар шакката. Сөенерсең дә, зур тормышка билет бирүче документны алу өчен балаларга күпме тир түгәргә туры килә бит. Алло, вы меня слышите? Как это не придете на педсовет? Вашего сына исключают из школы! По химии 2, по физике 2, по-английскому 2. Кабаттан үзебезгә әйләнеп кайтыйк әле. Ленинград төбәгендәге Выборг шәһәрендә хәтта электриклар укытучыларының хезмәтенә хөрмәт белән карап эшләрен туктата. Эш шунда ки, план буенча биредә ремонт эшләре башкарылырга тиеш була. Әлеге игъланны күреп алган математик укытучы Елизавета Тарасова оешмага шалтыратып соңгы онлайн звонок булачагы турында хәбәр итә. Нәтиҗәдә укытучының сүзенә кулак салалар. Электриклар эшкә бардык онлайн соңгы кыңгырау шалтырагач кына тотына. Афәрин егетләр. Все, кино не будет. Электричество кончилось. Онлайн соңгы звонок кемнәрдер өчен әле популярлыкта алып килә, чөнки челтәргә ләккән язмалар шунда ук бөтен дөнья буйлап тарала. Екатеринбург шәһәрендә яшәүче Сергей Куркин белән Николай Паркулап хәтта вечерний урган тапшыруына эләгә. Әлеге 9нчы сыйныф укучылары шул кадәр шәп җырлый, хәтта Иван Ургант үзе дә кушыла аларга. Малайлар исә үзләре без бу видеоны Бортик мәктәпнең соңгы звоногына язырган идек, әни беренче каналга җибәргән дип сөйлиләр. Менә бит популярлык көтмәгәндә килә. До свидания, друзья, до свидания. Остаются лишь воспоминания. Боливияда 3 бер туган супер көчкә ия булам дип хастаханәгә эләгә. 8-10 һәм 12 яшьлек малайлар сарык көтү көткәндә көтелмәгән тәҗрибә ясый. Алар Черная вдова дип аталучы куркыныч үрмәкүчне тота һәм үзләрен эшләттерә. Барысында Голливудның Человек-паук фильмы гаепле. Малайлар шаккатмалы көч алу түгел, азлаңгы якты дөнья белән саубуллашмый кала. Бәхеткә балалар исән, ләкин аларга бер атна хастаханәдә ятып чыгарга туры килә. Терпеть не могу пауков. Но я в этой жизни ничего не боюсь, Сидоров, ты понял? Ну раз вы не боитесь, тогда смахните с плеча паука. Где? В каком? Бүгенге менә шулар иде иң кызыклы язмаларны. Безгә җибәрегез, очрашырбыз. Кадерле тамашачыларыбыз, сездән кызыклы видео язмалар һәм комментарийлар көтеп калабыз. Популяр социаль шелтәләрдә безнең аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз. Керегез, кадрга керми калган мизгелләр артыннан күзәтеп барыгыз. Үз фикерләрегез белән бүлешегез. Мәктәпне тәмамлау олы тормышка зур сәяхәт ул. Һәрберегезнең тормыш юлы озын, кызыклы һәм уңышлы вакыйгаларга бай булсын. Һәм әлеге озын юлда сезгә мәхәббәт юлдаш булсын. Яңа белемнәргә һәм якындагы кешеләрегезгә. Без сезгә зур тормыш сәяхәтегездә хәерле юллар теләп калабыз.